Узган ел нәтижелері бойынша Татарстан Республикасының бізге қойылған бюджет кірімнәре турында қысқаша таныштырып үтәм. Муниципаль һәм дәүләт милке хисабына узган ел республика бюджеты 15 миллиард сумга тулыланган. Соллы өлеше жер арендасыннан керә. Шул ук вакытта бурыч 301 миллион сум тәшкил итә. Иң күбе Казан, Яршалы, Түбәнкама, Чистай, Әгерҗе һәм Лаиш районнарына туры килә. С начала 2023 года задолженность за земельные участки Ел башыннан жер участоклары буенча бурыч 40 миллион сумга артты. Милек буенча жет 7 миллион сумга кимеде. Бу юнәлештә 25 район күрсәткечләрен яхшырта алды. Район башлыкларына бурычларны киметү өчен һәр вакыт контрольдә тотарга кирәк. Узган ел 3000 гектар авыл хуҗалыгы җирләренең категориясен сәнәгать яисә башка максатларда куллану өчен үзгәрткәннәр. Шул рәвешле Татарстанда юллар төзү өчен 176 гектар мәйдан күчерелгән. Гомумән карасак, категориясе үзгәртелгән участокларында максатчан кулланма очраклары бар. на протяжении значительного времени участки не используются по целевому назначению. Сәнәгать максатларына күчерелгән җирне әйтик сота башлыйлар. Теләче районында М7 трассасында юл сервисы хезмәтләре күрсәтү өчен дип җирнең категориясен 10 ел элек үзгәрткәннәр. Ул кулланылмаган. Хәзер аны 55 миллион сумга сатмакчылар. Питрәштә 2,5 гектар 20 миллион сумга сатуга куелган. Республика рәисе бу очракларда катгый контроль кирәклеген әйтә. Разными путями обещает, рассказывает, потом, конечно, цель оказывается вот выставить на торги и получить доходы. Здесь, конечно, у нас должна быть жесткая система, кому, когда, под какие задачи мы выделили эту землю. Это и агентство, и главы, значит, на Италии. Вот точно много сейчас мы выделяем по инвестпроектам. Их каждый надо сопровождать, чтобы вот таких, ну вот и прокуратура выявила несколько вот таких серьезных нарушений земельного законодательства. Беренче гыйнвардан җир һәм милек буенча бердәм мәгълүмат системасы эшли башлады. Ул дәүләт хезмәтләрен күрсәтү вакытын кыскарта. Наша республика является лидером. Татарстан төбәкләр, муниципаль берәмлекләр, мәдәни мирас объектлары, су баса торган участоклар, урманчылык шикләренә төгәллекләр кертү буенча алдынгы төбәк. Моның буенча зур эш башкарылды. 650 мең объект буенча хукуклар билгеләнде. Бу эш 83%-ка үтәлде. Тем не менее, не все мероприятия, предусмотренные пилотным проектом, еще завершены. Вот поэтому министерству необходимо совместно с управлением Росреестра, органами местного самоуправления завершить работу по выявлению собственников объектов недвижимости, уделить особое внимание объектам капитального строительства. Күп балаларга җир участоклары бирүдә кыенлык бар. Аеруча Казан белән Яршалыда хәл кискен тора. Аларда хәзер 16 мең җир участогы кирәк. Ятим балаларга торак бүлү буенча эш бара. Соңгы 10 елда 5 меңгә якын кеше фатир алган. Әмма аларның барысы да коммуналь хезмәтләр өчен түләми, 56 миллион сум бурыч җыелган. С одной стороны, мы решаем большую социальную задачу, даем некий шанс вот этим детям, но с другой стороны мы видим, что все это, значит, воспринимается не так, как мы бы хотели. Но есть закон, закон надо исполнять. Рөстәм Миңнеханов авария хәлендәге милеккә игътибарны арттырырга, аренда түләү буенча бурычны бетергә, хуҗасыз объектларны ачыклап, аларны кулланышка кертергә кушты. Гөлнас Сайфетдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы.